Бурын заманда ир белән хатын яшәгән. Алар бай булмаган, бер сарык һәм бер кәҗә асраганнар. Бер көн ире хатынына: "Печән бәясен үзең беләсең, кәҗә белән сарыкны бушка ашатмыйк, чыгарып җибәрик аларны" дигән. Хатыны ризалашкан. "Алардан файда юк, китсеннәр" дигән. Нишләсеннәр кәҗә белән сарык? Риза булалар. Зур капчык алалар да сәфәргә кузгалалар. Бер вакыт юлда алар бүре башы таба. Кәҗә дә, сарык та башны кузгатырга курка. Бер-берсенә: син тот" диләр. Кәҗә әйтә: "Син, сарык, көчлерәк" ди. Сарык әйтә: "Син кыюрак" ди. Булар бүре башын ике колагыннан тоталар да капчыкка салалар. Бер заман күрәләр, еракта ут яна. Сарык иптәшенә әйтә: "Әйдә, кәҗә, бүген шунда куныйк, утка бүреләр дә килми" ди. Бу киңәш сарыкка да ошый. Алар ут янына китәләр. Ут янында 3-4 бүре утыра. Ботка пешерәләр. Кәҗә белән сарык бик куркалар. Бүреләргә: "Исәнмесез, дуслар, бүре әфәнделәр" диләр. Буларны күргәч, бүреләр: "Боткабызга ит булды" дип сөенәләр. Кәҗә әйтә: "Борчылмагыз, бездә ит күп, ул барыбызга да җитә" ди. Һәм сарыкка бүре башын алып килергә куша. Бүреләр башны күрәләр һәм бик куркалар. Кәҗә сарыкка тагын әйтә: "Капчыкта бит 12 бүре башы бар, зуррагын алып кил" ди. Сарык хәйләне аңлый. Капчыктан шул ук башны алып килә. Бүреләр катырак куркалар. Алар тизрәк качырга тели. Шул вакыт иң олы бүре әйтә: "Боткага су кирәк, мин суга барып киләм" ди. Шуннан икенче бүре дә: "Мин олы бүрене эзләп кайтам" дип китә. Шулай бөтен бүреләр дә качалар. Кәҗә белән сарык бик шатлана. Алар ут янына утыралар һәм тәмләп ботка ашыйлар. Икенче көнне ике дус бүре башын алалар да тагын сәфәргә кузгалалар.